мәсәлән, үземнең укытучыларны күз алдыма китереп утырам. Алар безне белемгә генә түгел, алар безне тормыш итәргә, тормыш алып барырга өйрәтәләр. Ничек шунда, ничек киенергә аңлаталар, ничек өйне чиста тотырга, ничек ир артыннан ухаживать итәргә, бөтенесен өйрәтәләр укытучылар. Хәзер без укытучылар белән аралашабыз, бәгыр кисәкләрем безнең программаны бирергә вакыт калмый диләр. Алар компьютерда утыралар. Һәм белмим, ул теге нинди система киткәндер. Мәсәлән, менә балаларга шундый телефоннар биреп кайтарганнар. Это телефон психологической помощи, телефон жалоб, әйме. Мәсәлән, улымны аңлаттым да, утырттым да, аңлатыр. Мәйтәм, аңлат әле, бу нәрсә дигән сүз соң? Һәм миңа малай аңлата. Менә мәсәлән, син миңа чүп түгергә кушасың бит. Это эксплуатация детского труда. Я могу пожаловаться. Белдеңме син шуны? Или анда әйтә, мәсәлән, малай тиге кирәлме бирәм, хәзер кирәл менән дә савытыңны юып куяр дип кычкырасың балагайме? Син бит үзеңә күрә тәртипкә өйрәтәсең аны. Әни, это насилие над ребенком. Син миңа кычкырырга тиеш түгел, малай утыра. Безнең әти белән әнигә каршы сүз дәшеп карасың. Мин мәктәптән кайтканнан соң үй эше эшләргә вакыт калсын дип йөгерә-йөгерә бакчага су сибәсең, анда теге кыш көне карынны көрисең, малларны карыйсың, сыер сагасың, ашарга пешерәсең, идәннәрне юасың. Арып талып, мине мәсәлән сәгать 2дә кайтасың мәктәптән, кичке сәгать 5дә, 6да әти белән әни кайталар. Шушы вакытта шушы эшләрне эшләргә өлгермәсәң, мин белмим, безгә шундый нык эләгә иде. Ачуым бер килмәгә кипятильник бау белән менеп төшә иде әни. Әле син шулай иттеңме дип. Мин монда уйнап йөрим что ли дип. И бетте шуның белән. Без дерселкенеп торайык әти белән әнидән һәм без эшләргә өйрәнеп үстек шуның өчен. Син әтигә әйтеп кара әле, у меня переходной возраст, это эксплуатация детского труда. Я могу пожаловаться. Күз алдыма китерергә дә куркам. Имеш хәзер балаларына теге шигендер эшләргә җибәрергә ярамый, бәрәңге эшләргә җибәрергә ярамый. Это эксплуатация труда. Идән юдыртырга ярамый. Бер нәрсә эшләргә ярамый. Шундый инкубаторный балалар үстерәбез без. Гаҗәеп, алар бер эш рәтен дә белмиләр. Мин, мәсәлән, баланы теге просто так тормышка, тормыш итәргә чыгарып җибәрергә дә куркам. Алар бер дә эшли белмиләр. Алар хәтта кеше белән аралашырга да куркалар. Тегесе ярамый, бусы ярамый, булай дип әйтергә ярамый. Белмим, мин просто сүзем юк инде. Без шигендерендә эшләйек, көтүендә көтәйек, башкасында эшләйек. И әти белән әнигә дә бик зур хөрмәт итеп һәм дерселкенеп тора идек, күзләренә карап тора идек. Шаккаткыч, кая бара бу тормыш?